Hayırlı erте, elinin tüp teлеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмери безнең бүгенге чыгарылышты. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк. Актанышта Көнчыгыш Шулман аръягының тарихи мәдәни мирасы һәм хәзерге заманы төбәкара конференциясе узды. Мамадыш фермерлары кулачны киңәйтә. Экоптиция кооперативы берничә фермерны берләштергән. Көтеп алынган шатлык Саба районында быелгы беренче сабый туды. Казанның Салават күпере микрорайонында Әлфия Авзалова урамындагы 9-нчы йортта яшәүчеләр яңа фатир ачкычларын алды. Социаль ипотекага төзелгән йортта фатирлар бюджет оешмалары хезмәткәрләренә, яшь һәм күп балалы гаиләләргә, ятим балаларга, авария хәлендәге йортларда яшәүчеләргә бирелде. 17 катлы йорт торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты тормышка ашыру максатында төзелде. Спасибо вам большое, наши долгожданные ключи. Ачкычлар кулда, документларда барлык имзалар куелган. Менә ул 2 бүлмәле яңа фатир белән танышуның шатлыклы мизгелләре. Кызы Аида белән Антонида Шафикова өчен бу тормышта яңа этап кына түгел, иркен, уңайлы шартларда яшәү мөмкинлеге барлыкка килде. Үз хыялларында алар инде мебель, пәрдәләр һәм матур люстрлар сайлап алганнар. Элек кичкенә генә бүлмәдә яшәгәннәр. Без тулай торак бүлмәсендә яшәдек. Бүлмә зур түгел, 14 квадрат метр. Яңа фатирда 50 квадрат метр. Үз залы, йокы, аш-су бүлмәсе барлык уңайлыклар да бар. Әлфия Абзалова урамындагы 9-нчы йорттагы уңайлы фатир ачкычларын барлыгы 40 яшь һәм күп балалы гаилә. Шулай ук бюджет оешмалары хезмәткәрләре, ятим балалар һәм авария хәлендәге йортлардан күченүчеләр алды. Биредә җылыткычлар җылылыкны саклый, тавыш изоляциясе буенча өстәмә җайланмалар куелган. Балалар мәйданчыклары күп функциялы, барысы да исәпкә алынган. Ял итү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Йорт янында мәктәп һәм 2 балалар бакчасы бар. Аның берсе эшли, икенчесе төзелеп бетү алдында. Тиздән янәшәдә күл һәм фонтанлы паркта булачак. Бу яңа йортка күченүчеләргә бик ошый. Кышын фатирларда һәм подъездларда җылы. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда бөтен илдәге кебек коронавируска каршы күмәк вакцинация башланды. Вакцина ясату өчен башта яшәү урыннарындагы поликлиникага шалтыратып, терапевтка язылырга кирәк. Түбән Кама шәһәрендә вакцинациягә кушылды. Биредә инде табиблар, укытучылар, полиция хезмәткәрләре прививка ясаткан, хәзер исә башка категория кешеләр арасында ковидтан вакцина ясатырга теләүчеләр исемлеге төзелә. Теманы Альбина Валиева дәвам итә. Медицина хезмәткәрләренең эш көне әңгәмәдән башлана, пациентның хәлен сорашкач коронавирустан прививка ясала. Беренчеләрдән булып табиблар вакцинацияләнә. Халыкны дәвалау өчен мәкерле чир белән көрәшүчеләр үзләре сәламәт булырга тиеш. COVID-19га каршы укол ясатыргамы, юкмы дигәндә Түбән Камалар 2 төркемгә бүленде. Әгәр мине терапевт лечит итә икән, аның сүзен тыңламый булмый алмыйм. Потому что мин аңар подчиняюсь. Ул минем докторым. Кирәк дип әйтсә, ясатасыз. Ясатам. Кирәкми дип борылып чыгып китә алмыйм. Ясатабыз, чтобы ширләнмәсен хотя бы. Ясатабыз обязательно, Алла версә. Полный ышанам мин аңара. Ясатам обязательно. Ә ни өчен? Чирләмәскә. Теләге булган кешегә 2 укол ясыйлар, икенчесен 3 атнадан соң кадыйлар. Прививка ясаткан пациентларның сәламәтлеген 6 ай дәвамында табиблар күзәтәчәк. Алар пандемияны бары тик вакцина белән җиңеп булачак дип белдерә. Гомумән алганда Түбән Камада коронавируска каршы прививканы 300-дән артык пациент ясаткан. Бу табиблар, укытучылар һәм полиция хезмәткәрләре. Алар үзләрен яхшы хис итә. Альбина Валиева, Евгений Лызаев, Ренкара. Муса Җәлил исемендәге республика премиясе конкурсына гаризалар кабул итү озайтылды. Конкурсның нигезләмәсе белән Татарстан яшьләр эшләре министрлыгы сайтында танышырга мөмкин. Гаризалар 20 гыйнварга кадәр кабул ителә. Исегезгә төшерәбез, премия 2 елга бер тапкыр 4 номинантка бирелә. Бу 30 яшькә кадәрге талантлы вәкилләргә, шулай ук 30 яшьтән өлкәнрәк аерым авторларга, яшьләр белән эшләүче коллективларга, иҗади берләшмәләргә, яшьләр программаларын гамәлгә ашыру
тапшыруга керткән вәкилләргә. Конкурска йомгак шагыйрь Муса Җәлилнең туган көнендә ясалачак. Актанышта татар милләте өчен тарихи вакыйга. Көнчыгыш Кама аръягының тарихи мәдәни мирасы һәм хәзерге заманы дип исемләнгән төбәк ара конференциясе узды. Аның эчендә республика галимнәре, Татарстан һәм Башкортстанның туган якны өйрәнүчеләре, укытучылар катнашты. Конференциядан безнең чираттагы репортаж. Римжан Ибрагимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директор урынбасары Олег Хисамов Актаныш районы башлыгына Татарстан мәгариф һәм фән министры булып эшләгәндә милли мәгариф белән шөгыльләнүче бүлек булдыру һәм туган телдә кирәкле китаплар нәшер итүгә башлангыч биргән өчен рәхмәт белдерде. Милли мәдәни мирасыбыз Актаныш, татар балалары өчен туган тел китабы берничә томда аңлатмалы сүзлекләр белән итте. Уфа иязы татарлары 1722-1782 елларда халык санын алу материаллары тарихи белешмәсе тәкъдир ителде. Фикер алышуларны онлайн режимда 100-дән артык тарих белән кызыксынучы карады. Тарих институтының этнологик тикшерүләр бүлеге мөдире Гөлнара Габдрахманова дистанцион рәвештә Башкортстан татарларының гаилә һәм хезмәт кыйммәтләре темасына доклад белән чыгыш ясады. Россиянең төрле төбәкләрендә экспедицияләр уздырылуын әйтте. Башкортстанда да һәм бөтен Россия күләмендә халкыбыз анлы, халкыбыз фикерле белә һәм әгәр инде кем гомер буе татар теле, татар мәдәниятендә тәрбияләнгән, үскән, әлбәттә татар булып калачак. Актаныш халкы бай тарихлы, аның тарихи хуннар Бөек Төрки Каганлык, Болгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыгына кадәр барып таша. Соңыннан бу төбәктәге халыклар Россия дәүләтчелеген саклауга һәм ныгытуга зур өлеш керткән. Узакламый узачак җанисәпкә бәйләүендә искалыра кирәк. Аннан килеп инде Актанышның 310 еллыгы, шулай районның 90 еллыгында күзаллы тотсак, бу чара безнең татар иле өчен, татар халкы өчен бер чара буларак дип аңлыйм. Һәм монда катнашучылардан чыгып та әйтәм, безнең тарих институтында зур шәхесләребез кайткан, Иялидән дә дип әйтгәндә шәхесләребез монда, галимнәр дә бар, язучылар да бар, һәм халык бик актив катнаша. Көнчыгыш Шулман аръягы халкының рухи һәм матди мәдәнияте, Шулман аръягы төбәгенең күренекле шәхесләре, Актаныш районы һәм Көнчыгыш Шулман аръягы тарихи темасына да сөйләшүләр узды. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы шәһәр кешеләрен Яңа ел бәйрәменнән соң калган тере чыршыларны терлекләргә азык өчен җыю буенча акциядә катнашырга чакыра. Казанда Идел буй экология компаниясе инде 10 гыйнвардан кабул итү пунктының эшен оештырып җибәрде һәм ул 31 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Акциядә теләгән һәр кем катнаша ала. Моның өчен Яңа ел бәйрәмнәре уңаеннан өйләрдә куелган чыршы, нарат, пихта агачларын һәм ботакларын махсус билгеләнгән урыннарга алып килеп, шунда урнаштырылган контейнерларга салырга кирәк. Агачлар бары тик физик затлардан гына кабул ителә. Җыелган агачларның барысы да Югары Ыслан районының Шеләңгә авылындагы фермер хуҗалыкларына һәм Биектау районының Әлдермеш авылына җибәреләчәк. Кабул итү пунктлары экранда күрсәтелгән адреслар буенча тәүлек буе эшли. Мамадыш районы кыш ите белән тирә-як шәһәр һәм районнарны тәэмин итәргә җыена. Бу мөмкинлек Экоптиция кооперативы тулы көченә эшли башлагач тормышка ашарга тиеш. Әлеге аграр берләшмә дәүләт программалары ярдәмендә төзелде. Биредә продуктларны җитештерүчеләрдән тыш эшкәртү белән дә шөгыльләнәчәкләр. Фермерларның мәшәкатьләре белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Бу роль шикелле түгел, бу күкәй сала торган шибиләр. Булар бик куркак. Бу Ылыя авылындагы Роза Тарасова хуҗалыгы. Ул 2 елдан артык кышчылык белән шөгыльләнә. Декабрь аенда Оренбург өлкәсеннән 15 мең шиби алып кайтып, шуларны үстерү белән мәшгуль. Шушы көннәрдә тагын 2 корпусны кечкенә бройлерлар белән тутырачаклар. Булар бит яшь бала шикелле, менә нәрсә дип әйтим икән,
тынычландыралар. Мол бит ул тынычландыра, бәләкәйләр тем более алар матур бит шул хәтлек. Бала караган шикелле карыйсың инде аларны. Роза Тарасова хуҗалыгы янәшәсендә шулай ук кышчылык белән шөгыльләнүче тагын 2 хуҗалык эшли. Алар һәм якын тирәдәге авыллардагы 13 шәхси йорт хуҗалыгы Экоптиция кооперативына берләште. Моннан 5-6 ел элек ташландык хәлдә булган терекчелек каралтыларын хәзер танырлык та түгел. Һәрберсенә капиталь ремонт үткәрелгән, корпусларны шивиләр белән тутырганнар. Бройлерлар үстерәбез, күкәй тавыклары үстерәбез. Но алдагы көндә инде үрдәкләр дә алырга исәп бар. Пока тавык белән. Менә бу бүлек белән нәрсәләр булды? Бу монда күкәй саласы тавыклар. Шуларны 3 ай үстереп сатабыз. Оренбургтан алып кайттык. Пока бер корпуста 15 мең. Кооператив төзү өчен дәүләттән 5 миллион сумга якын грант бирелгән. Быел бу акчага кыш ите эшкәртү цехын ачарга җыеналар. Кирәкле җиһазларны кайтарганнар инде. Аларны ураштыралар. Экоптиция 7 кешене эш урынлы итәчәк. Бирдә җитештерелгән продукцияне Мамадыш районыннан тыш күрше тирә төбәкләргә дә җибәрергә планлаштыралар. Фарис Мөхәммәтов, Илнур Юнусов, Фаиз Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Бүген православие динен тотучылар крещение бәйрәмен билгеләп үтә. Узган төндә крещение кыйнулары башланды. Раифа күлендә Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл суны изгеләндерү юласын башкарды. Барлык кыйнучылар санитар-эпидемиологик таләпләрне үтәп, арада 1,5 метр дистанцияны тотты. Коткаручылар алдагы 3 көндә махсус җиһазландырылган урыннарда гына кыйнырга кирәклеген тагын бер кат искәртә. Анда гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, полиция хезмәткәрләре һәм медицина хезмәткәрләре кизү тора. Безнең калынлыгы кыйыну өчен күбрәк урын ясарга мөмкинлек бирде. Казанда 4 мәйданчык, республикада барлыгы 115 кыйыну урыны җиһазландырылган. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Сабый туу һәр гаиләдә көтелгән зур сөенеч. Саба районында да күп еллардан бирле ел башында туган тәүге баланы тантаналы шартларда өенә озату гадәте яшәп килә. Районның Мишәбаш авылыннан Хәмитовлар гаиләсе дә нәкъ менә шушы вакыйга шаһитләре булдылар. Тулырак Раилә Галәуина язмасында. Мишәбаш авылыннан Хәмитовлар гаиләсе саба бала тудыру йортына барысы бергәләп нәни кызлары Нәзирәне аларга килгәннәр. Өйгә кайту зур шатлык сөенче. Өстәвенә аларның бәбиләре районның демография тарихын ачып 2021 елда беренче булып туа. Хәмитовларның сабый туу шатлыгын уртаклашып бирегә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, ЗАГС идарәсе башлыгы Алсу Шәһиддинова да килде. Алар гаиләгә район җитәкчелеге исеменнән күп күчтәнәчләр тапшырдылар. Ашу әзерләгәндә хатын-кызның кул алмашы булган бу электр техникаларын Энҗе белән Нәзир шатланып кабул иттеләр. Елларыбыз мул уңышлы килсен, сабыйларыбыз күп булсын, аерылулар, гаилә таркауларыбызның әз булсын, булмасын, барыбыз да сау сәламәт булыйк, һәм шушы бала төпле аягы белән дөньяга килеп, безнең менә шушы Хәмитовлар гаиләсенең инде безгә тенденция, тренд задавай итеп әйтик инде күп балалы, мул уңышлы еллар булсын. ЗАГС идарәсе башлыгы матур теләкләрен җиткергәннән соң әни кешегә кызының туу таныклыгын тапшырды. Шулай итеп аларның 2 яшьлек улы кызлары Нәзилә дә апай булды. Менә хәзер тагын икенче кызыбыз булды. Аллага шөкер. Исән сау булсыннар икесе дә, бәхетле булсыннар, авыртмасыннар. Тагын килергә язсын. Гаилә башлыгы Нәзир авылда Саба җәмгыяте филиалында хезмәт куя. Ипотека программасында катнашып, үз йортларын салдыру ниятләре бар. Документларын тапшырганнар инде. Гаилә ишәйгәннән соң бу мәсьәлә тизләнер дигән ышанычлары бар. Менә олы кызыбызга иптәш булды яңадан, уйнарга бергә. Әнисенә бик зур рәхмәт. Оныкларыбызны бик яратабыз. Исән сау, тигезлек белән, саулык, сәламәтлек белән үссеннәр инде. Бала тудыру йортында туган һәр сабыйны көтеп алабыз ди табиб, акушер-гинеколог Флора Биктова. Яңа елның бүгенге көненә биредә 2 сабый туган. Ел дәвамында бу саннар әлбәттә күпкә үсәр. Безнең хәзерге вакытта менә бүгенге көнгә 179 кеше учетта басып тора. Бүгенге көнгә алар инде менә
Койсы тоба, койсы яңадан баса. Быел инде мин үзебезнең хатыннарыбыз былтырга караганда әзрәк булгандыр дип уйламыйм. Шул бер тирәдер инде ул. Безнең бала туу йортында бөтен уңайлар тагын бар. Үзе җылы, үзе чиста. Безнең коллективыбыз, медработникларыбыз бик акыллы, бик уңганнар. Соба бала тудыру бүлегенең 2021 ел статистикасын ачып җибәргән Хәмитова Нәзирә Нәзир кызының аягы җиңел булсын. Районыбызда ел дәвамында бик күп бәхетле кызлар, малайлар тусын. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы республиканың күп кенә төбәкләрендә күркәм традицияләрне, гореф-гадәтләрне искә алу, аларны кабат халыкка кайтару чаралары белән башланып китте. Аксубай районыннан безнең махсус репортаж. Урамнарны ялга сұрағанда, берісіне төсір шуларны, яфрак-яфрак карлар яуганда, керейді карлы юлларны. Büyük şair Hasan Tufan'ın şiirlerin Aksubai rayonunun her okuşusu diyerlik bile. Şairinin tuğan avlı, isi harametteki muzeyertına kişiler aşkınıp gile. Tataristan tübeklerinin tügül, Rusiyanın, dünyanın Tatarlar yaşayan her yerinden konaklar ağıla. 2000 yıl Hasan Tufan yılı deyip ilan etilgen idi. Muzey de şu yılın açıldı. Şairinin tuğan yağında indi 5 yıl Tufan okulları Respublika konkursuza. Onda tilegen her kim katnaşala. Hasan Tufan okulları biz mine indi rayonumuzda 5. mertebe zanal konkurs etip uyuştırdık. Eliginde ol ilikten baraydı. Biz ana rayon küleminde ötkereydik. Hazır indi mına zonu konkursu ötkereydik. Hem indi bizim rayon gana tügül bağları. Şirmişen, Nırlat, Çistay rayonlardan da bağlar. Nijinkamsk rayonlarında bektilep katnaşalar şu konkursta. En eybet işlerimine resim nominasyasında men sizge ko'rsatasım kelem. Hasan Tufan eserleri boyunca birinchi o'rin olgan. Bizim ko'rgazmamiz bek ko'p. Ana endi eng aybatlarini sizga ko'rsatib etasim keladi. Bu Nasir Bisara 16 yoshlik qiz mana Hasan Tufan ijodi bo'yicha mana ko'rasizlar birinchi planda Hasan Tufan, Hamindaning xotini Luiza Sayazkar mana orta planda ko'rasiz. Bek mana shunday воздушный живописный ish kelib chiqqan. Mana shuncha konkursni uyushtirgach, mana ko'pmi bola, ko'pmi mana ota-ona, anasini o'qituvchilar, tarbiyachılar şu Tufan ijodi bilan yaqinroq tanışalar, alarına başqalarga sililer. Hem indi bizning yaqtaşыбыз, shunda mana mangi sönmez yıldızыбыз Tufanыбызны men şulay etib көтәрергә тырышабыз. Tarih dokumentlarda, şahsi eybirlerde, fotosuretlerde Hasan Tufan tiren siyasi fikirleri için repressiyalarga, tutqarlarına, Qozon türmesine jiberildi. Sud onu otarga qarar çıqara. Bir qadar vaqtdan soң hüküm qararın 10 yılga irigindən mahrum etüge alıştıralar. Hazır Tufan'ın ölümsüz şiirleri türlü türlerde яңгырый. Родные просторы кружить бы, по чащам, равнинам, под лесью, на музыку вас положить бы и вам подарить бы ту песню. Ки урамнар безгә тарыйдылә, нинди матур чаклар бар иде. Шул елларның юлга яуган кары, эремәгән кебек заманда. Берисенә төшер шул чакларны, яфрак-яфрак карлар яуганда. İski İbray oğlu medeniyet yurtunda gadati bulmagan oğlum bilen işlenen milli ornamentlarını küsettiler. Onları ötüregen her kim yasıyala. Geometriktirge bileneler mine. Bular elik bitinde bularını terezelerge yasılar idi. Ondan soң tuqtalып тұрды. Hәзер инде тагын тотындылар bu визетләрне ясарга менә буларны. Бу инде безнең геометриктер дип атала. Замуровтер инде менә бусы инде кышлар terejан türlerin yasıyız indi biz bularını. Hem üsümlikler, çiçekler. Bizning Tatar ornamentinde bizege bigrak da lale çiçeği bitinde. Ol bizning Giripta da var. Bütün жерде, Saban toylarında bütün жерде менә bu çiçeklerini күрсәтәләр. Şunun bilen biz indi яшьләребез дә unutmasınlar, bu işlerini devam etsinler deyip яңа milli ornamentlar менә киносойга техникасы белән эшлибез. Doktorlaşık oğlu medeniyet yurtunda da bir asırlık milli bizeklerini üzün şerefli formada takdim ettiler. Bizning milli күргәзмәбезнең исеме дә Татарның шигешендә күңелем бизәкләре дип атала. Хәзергесе вакытта бит инде без бу йолаларны сакларга, барларга тырышабыз. Булар бит инде безнең хәзер
элек кигеләр, менә күреп торасыз үзегез дә аларның. Менә бу безнең буыннан буынга күчеп бара. 1903 елда Гайшә әби урныжмакта булсын шиккән аятыл кирси бу. Менә шуның дәвамчысы итеп аның кызы шиккән, аның кызының кызы минем хәзергесе кайнанам инде. Менә шулай буыннан буынга бара торган шәҗәрә формасындагы шигешләр булар. Хәзер без буларны сакларга, барларга тырышабыз. Үзебезнең хәлдән килмәсә дә, үзегез күреп торганыгызча, алар бик борынгы, бик иске булса да, алар безгә бик кадерлеләр. Төрле иҗат коллективлары, башкаручылар, кул эшләре осталары Шәрбән мәдәният йортында үзләренең традицияләрен, гореф-гадәт үрнәкләрен күрсәтергә җыелды. Кече Сүнчәле авыл мәдәният йорты чуашларның йолаларын, милли киемнәрен тәкъдим итте. Гореф-гадәтләрне һәм телне инде берничә ел Уяв халык бәйрәме ярдәмендә торгызалар. Шива дули, шива дули, шива дули. Шәрбән авылы мәдәният йортында самавар музее эшли. Самаварның тарихы, төрләре турында мавыктыргыч итеп сөйлиләр. Биргә килгән һәркем үзе өчен күп кенә кызыклы мәгълүмат белән китә. Алар инде менә бочка, ваза, рюмка, шар, йомырка формасында, һәм инде юл самоварлары, һәм инде махсус эшләнгән, төрле бүлекләргә бүленгән самоварлар булган. Алар да инде чәй әзерләгәннәр, аш әзерләгәннәр. 64 елга клубка шундай программа нигезендә 2016 һәм 2017 елларда 7 миллион артыкка капитал ремонт эшләре башкарылып чыкты. Бу ремонтның файдасы бик зур булды инде. Шуннан да авыл ямьләнеп китте. Авылның мәдәният учагы күтәрелсә, мәдәнияты булса, димәк, авыл яшәячәк. Шуны әйтеп китәсе килә. Авыл клуб хезмәткәрләре инде алар бик молодецлар, яшьләр, актив, бөтен халыкны да үзләренә җәлеп иттеләр. Республика президенты программасы буенча төзелгән яңа авыл клубы бар кешегә дә ачык. Телисе икән җырларга, биергә, халык уен коралларында уйнарга өйрәнергә була. Өлкәннәр традициясе буыннан буынга көчеп саклана. Шуашлар, урыслар, татарлар һәрберсе менә күреп торганыгызча бөтен барлык бәйрәмнәрне дә бергәләшеп матур итеп үткәрәбез. Барыбыз да дус, тату, бер гаилә булып яшибез. Бик зур рәхмәт димәк инде район җитәкчелегенә һәрвакыт мәдәни чараларда да нык ярдәм итеп, костюмнары һәм башкасы материал яктан безне тәэмин итеп тора. Быел игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы яшьтән үк һәр балага ана телен, шулай ук Татарстанның күп милләтле халкы мәдәниятен белү өчен яңа мөмкинлекләр ача. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.